Татар музыкаль телевидениесі. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Яхшы кәеф бездән башлана. Татар радиосы. 100,5 FM. Лестница успеха не терпит остановок. Надеемся, что форум для вас оказался очередной ступенью данной лестницы. Дуслар, сіз һәрберегез әлеге форумда нинидә булса, кичкенә генә булса да уңышка ирешкәндер дип ышанасы килә. Ирешмәгән булсагыз, әле көннәр алда. Бездә икенче чыгарылыш. Киттек. Сәләт көч, сәләт дәрт, сәләт ул без. Сәләт ул Жылы атмосфера. Күненә 25 сәгатьлек тормыш. Сәләт – это жизнь без души. Сәләт – это сила. Сәләт – это яркие впечатления. Сәләт ул тәмле соник. Это наше прошлое, настоящее и будущее. А сейчас рубрика «Каждый сәлкеш должен знать». Каждый сәлкеш должен знать, что на зарядку он должен вставать и рэп иногда должен зачитать. Каждый сәлкеш должен знать, что Джавдат Абы на фестивале ходит босиком, а я в кроссовках. Каждый сәлкеш обязан знать, что такое дерево. Ибо дерево – это и есть сам сәләт, а листочки сәлкешләр – это вы. Desperate and broken, the sound of a fight. Father has spoken. Мы находимся на форуме, уже показатель огромного успеха. А Сәләт предоставляет еще большие успехи, дорогие друзья. Поэтому не теряйте ни минуты, общайтесь, развивайтесь, пользуйтесь всем, что предоставлено и организовано здесь ради вас. Дуслар, бер генә мизгелне дә кулыгыздан ышкындырмыйча, ямен, тәмен тоеп, бу форумны рәхәтләндереп үткәреп җибәрегез. Бүгенгә инде икенче көн ахырына якынлашты. Киләсе очрашларга кадәр пока.